Сәлем дуслар, Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруы. Биредә без бары тик лайыклы җырларны гына тыңлыйбыз һәм җырчылар белән иҗат турында сөйләшәбез. Сезнең белән мин, Алиня Давыдова. Бу вакыт артыннан ничек куып тотарга? Шаба да шаба, әле генә яңа елны каршы алдык, инде 24-нең 1-нче айы да узып бара. Бүген лайыклы хитның гыйнвар айында соңгы чыгарылышы. Димәк, гыйнвар айы җиңүчесе билгеле булачак. Бүгенге тапшыруда һәр иҗат кешесе өчен мөһим булган әйбер турында сөйләшербез. Ул җырчыларга да, шагыйрьләргә дә, композиторларга да кирәк. Сүзебез илһам турында. Илһам шундый серле әйбер, аны каян алырга беркем дә белми. Үзе дә әйтеп килми. Әмма шунысы хак, иҗат итү өчен илһам кирәк. Ул булмаса, иҗат тукталырга мөмкин. Лайыклы хитта катнашучылар илһамны каян ала? Аны нинди ысуллар белән чакыралар? Хәзер барысын да белербез. Лилия Хайруллина фикеренчә, илһам ул иҗат кешесенең алыштыргысыз юлдашы. Илһамга ирешү юллары төрле. Каядыр бару, нәрсәдер күрү, хәтта тәмле ризык ашап кую илһамландыра ала икән. Лилия үзе сәяхәт иткәндә, билгеле бер кешеләр белән аралашканда илһамлана. Гомумән кешенең кем белән аралашуыннан күп нәрсә тора ди җырчы. Илһам булмаганда үзеңне мәҗбүр итәргә кирәк ди Лилия. Иң мөһиме тик тормаска. Эшли башлагач, илһам сине үзе эзләп таба. Мин моны күп тапкыр аңладым дип уртаклашты ул. Лайыклы хитта Лилия Хайруллина җылы җыры белән катнаша. Клипны карыйбыз. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкта, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә камып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә камып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә камып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә камып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын
Itken suyu uşağımız Külge kolup yanıp bitken bit Жылыт әлі yüreğimni Yüreğimni жылыт солғын bit Ontlар itken suyu uşağımız Külge kolup yanıp bitken bit Винарис илегит илхамны тормышның үзеннән ала. Тормышта илхам алырлык вакыйгалар күп. Якын кешеңнең елмаюы, кар яуы, кемнәндер җылы сүз ишетү барысы да илхамландыра. Хәтта кыен вакытларда иҗат итү өчен көч бирә ала ди башкаручы. Винарис фикеренчә, илхам күбрәк позитив кешеләргә килә. Шуңа да һәр вакыт күтәренке кәйфтә булырга, елмаерга тырышырга кирәк ди ул. Шул очракта үзегезгә дә рәхәт булыр, иҗат та гөрләп барыр. Yaradan deyip eytü bilen Bəli məxəbət bulmay Məxəbətum xıyanətgə Hiç qaşanda yol qoymay Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum qışda tügün Onu tutup alırgan Şiye tügün Ulum məxəbət Üzüp alıp tatırgan Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbət kənəu Bir qayşanda ıntılmay Salqın sular sibib kənən Onu sündürüb olmay Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da, farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqda da,
Kartlıkta da bulayken uzun işen Yaşlıkta da kartlıkta da bulayken uzun işen Bulayken uzun işen Bulayken uzun işen Лайыклы хит тапшыруы дәвам итә. Бүген без җырчылар белән илһам турында сөйләшәбез. Кемнәрдер аны машинада барганда, икенчеләр китап укыганда, өченчеләр якыннары белән аралашканда таба. Ничек кенә булмасын, иҗат кешеләре илһамсыз яши алмый. Илһам килү ул бик тә кызык нәрсә, ул көтмәгәндә генә килергә мөмкин. Шулай ук, мәсәлән, табигатьтә ял иткәндә, табигатьнең гүзәллеге белән сокланганда, яисә үзеңә бер нинди фильм карап, шундый яңа тойгылар кичергәндә кинәт кенә килергә мөмкин. Аны шуның өчен ул бик тә кызык нәрсә. Минем өчен ул бик тә мөһим, чөнки менә шул килгән вакытта гына инде шул ук вакытта эләктереп калырга тырышам, нәрсә дә булса иҗат итәргә. Һәм шул ниндидер яңа эмоциялар булганда инде яңа көйләр, яңа музыкалар һәм яңа идеялар барлыкка килә. Yolumdağı şeşeklerde her kaysыбыз үсә матур гөлдәй, Кулдан кулга күчә җылы, Өзелмәсен безнең йөрәк җыры. Газиз халкым моңы, иреннәрдә икмәктәме, Рәхмәт яусын тырыш кешеләргә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә, иреннәрдә икмәктәме, Рәхмәт яусын тырыш кешеләргә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә. Дуслар кирәк озын юлда, Юл күңелсез барсаң ялгыз гына, Тамчылардан күл җыела, Бергә булсаң дөнья матур булар. Җиргә бәхет тула, иреннәрдә икмәктәме, Рәхмәт яусын тырыш кешеләргә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә, иреннәрдә икмәктәме, Рәхмәт яусын тырыш кешеләргә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә. Икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә, иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә, Бу тормышның бүтән яме, Көчле рухлы батыр кешеләрдә.
Лайыклы хит тапшыруын Гүзәл Гарафиева дәвам итә. Гүзәлгә илһам төрле вакытларда килергә мөмкин икән. Машинада барганда, табигатьтә йөргәндә, тәмле кахва эчеп утырганда яки матур кино караганда. Шуңа да һәр көнне рәхәт итеп яшәргә кирәк ди Гүзәл. Шул вакытта илһам һәр вакыт яныгызда булачак ди. Безнең хит-парадта Гүзәл Гарафиева «Иреннәрең синең алдамы» җыры белән катнаша. Бу җыр сезне илһамландырсын дигән теләктә калабыз. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамы, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамы, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә, син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамы, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамы, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамы, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Син минеке дип җырлаучы Гөлүс Хәбибрахмановка иҗат итү өчен илһам кирәк тә, кирәкми дә. Яңа җыр ошый икән, аны тизрәк дөньяга чыгару өчен эшли башлыйбыз. Илһам юк әле дип утырып булмый, эшләргә кирәк. Хәзер заманасы бик тиз дип уртаклашты башкаручы. Гөлүс әйтүенчә, илһамның кайчан киләсен алдан әйтеп булмый. Шуңа да илһамланган чакларда күбрәк эшләп калырга кирәк. Мәсәлән, кич белән башка берәр көй килә икән, аны язып куйсаң яхшырак. Чөнки иртәнге якка ул инде онытылырга да мөмкин ди Гөлүс. Әйе,
İlham şunday ol. Қойшан келесі белгісіз, келсе тез генә китеп тә бара. Жанымны, йөрәкне яулаган, сине уйлап туймаган. Гүлем дип сине сайлаган, сайлаган. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, Син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк. Фәрештәм табылган җирдән, юлга карап мин көткән. Уйда мәңге син икән, мәхәббәтем син икән. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке. Син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк. Син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк. Син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк. Син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк. Илхамны каян аласыз дигән сорауга Илназ Нургали һәр вакыттагыча кыска һәм кызык җавап бирде. Илхам миңа руль артында ерак юлга чыгып киткәч, яз көне табигать уянганда һәм кесәдә акча бетә башлагач килә ди ул. Аңлашылды. Димәк, Илназ да Илхамны көтеп утыра торган кеше түгел. Тота да эшли. Лайклы хитта Илназ Нургали «Шишмә кызы» дип аталган дәртле җыры белән катнаша. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Сине очраттым, ямле-мөкле шишмә янында. Таң атканчы кинәт никтер югалттым, йөрәгемне салдым утларга. Басалмыйм йөрәк ярсуларымны, табын икән сине
koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Bassam imirrek yer sularımı Tabim ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Şişme su gibi temli irinlerin Üpken idim seni taң atkaş Üzgelenip erdimeylim yürekkeyim Şunday şiber kızını yoğaltkaş Bassam imirrek yer sularımı Tabim ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Bassam imirrek yer sularımı Tabim ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Nükle şişme çıkmay oylardan Günde jeyli mükli şişmege kiyilip Burasına yatıp su içem Hıyallanıp sindip his etip Mükli şişme bile sileşem Bassam imirrek yer sularımı Tabim ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Mükli şişme çıkmay oylardan Bassam imirrek yer sularımı Tabim ikken sine koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Mükli şişme çıkmay oylardan Urra bulsam birge yürgen yollarına Mükli şişme çıkmay oylardan Алмаз Закировка ижад etүү үшін илхам керек болып шықты. Башка коллегалары кебек үк аңа илхам юлда барганда килә икән. Илхамны чакыруының тагын бер ысулы. Табигатьтә физик эш эшләү. Физик эш вакытында тән генә түгел, башта яхшырак эшли башлый. Шуңа яңа идеяләр туа, моңланасы килә башлый ди башкаручы. Уйлап торам әле. Тиздән татар эстрадасында бик күп яңа матур җырлар барлыкка килер ахры. Ни өченме? Чөнки гыйнвар аенда кар бик күп яуды. Җырчылар кар керергә чыкмый калмагандыр. Димәк, көтәбез. Әлегә сезне Алмаз Закировка бирәбез. Урманында адашкан чагымда бәхетсез мине эзләп таптың. Елмаеп көләрлек, ярата беләрлек саф хисләргә ураттың. Бәхетсез мине таптың, яраттың, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешене таптың. Бәхетсез мине таптың, кычагыңда җылыттың. Бәхетсіз мине таптың, яраттың, яраттың. Яныма да, җаныма да якын кешемне таптың. Бәхетсіз мине таптың, кочагыңда җылыттың. Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын. Чагымда нур сибеп сукмагым яктыртың. Син миңа ышанып, мәхәббәттә янып, синлек киләчәккә ашыктың. Бәхетсез мине таптың, яраттың, яраттың.
таптың, құшағында жылыттың. Қолдарыма мәхәббәтке бердің йөрәк ашқышын. Бәхет сен мені таптың, ярат дедің яраттым. Yanıma da canıma da yakın kişini taptım. Бәхет сен мені таптың, құшағында жылыттың. Қолдарыңа мәхәббәтке бердің йөрәк ашқышын. Қолдарыңа мәхәббәтке бердің йөрәк ашқышын. Илназарга башкалар белән чагыштырганда илһам 2 тапкыр күбрәк кирәктер, чөнки ул автор башкаручы. Җырларын үзе яза, аннары үзе җырлый. Якыннарың яныңда булса, тормышың җитеш, күңелең тыныч икән, илһам килә ул. Моның өчен махсус нәрсәдер эшләргә кирәкми, ди Илназар. Билгеле булганча, автор башкаручы әзер шигырьләргә көй яза. Кай вакыт җыр сүзләрен укыгач, үзеннән үзе музыка туа. Димәк, шигырьләр илһам бирә дигән сүз. Мин моның өчен җыр сүзләрен язучы иҗатташ дусларыма рәхмәтлемен, дип сөйләде Илназар. Менә шулай бер-береңне аңлау, бер дулкында булу матур җырлар тудыра. Ә хәзер сүзне Илназарга бирик. Аның тормыш китабы дип аталган фәлсәфи җырын тыңлыйк. Тормыш дәфтәренә язып, кем куя сынауларны, ничек кенә шын итәргә, бәхет дип юрауларны. Әллә якыннар теләге языла микән шунда? Шиша алмаслык серләр бар без яшәгән җиһанда. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Исән сау булсын якыннар, янда булсын туганнар. Дуслар бар бит безнең өчен, булсын дип тырышканнар. Тормыш дәфтәренә әйдә, үзебез языйк барсын. Кешенең узган гомере якты юл булып калсын. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый,
ауырлықны көрмейші. Ей Құдайым тигіз бөліп бір барсына бақытыны, алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Алға келген сынауларға барыбір де рахметілі. Айрат Сафин ижад итү өчен илһам көтеп утырмый. Әмма илһам килгәндә җыр уңышлырак була. Гадәттә төнлә белән ижад итәбез дип сөйләде ул. Илһам булмаганда ни эшләргә дигән сорауга Айрат кыска гына җавап бирде. Җырларны башка авторлардан сатып алабыз да җырлыйбыз. Илһам бүген бер кешедә, иртәгә башкаларда бар бит ди. Лайыклы хитта Айрат Сафин «Син кайда» җыры белән катнаша. Юк, бу җырны ул илһамга багышлап түгел, сөйгән ярына атап җырлый. Карыйбыз. Назлар икән, безнең матур парлар иткән. Мин бит сине гомер буе ярым итеп көтгән. Яшьлек таңы үзебезгә якын сөю бүләк иткән. Мәхәббәтле язлар дигән. Шушы икән. Синең кайда син? Кайда син? Шунда мин яшьлегенең таңнары. Язга тиң. Синең кайда син? Кайда син? Шунда мин яшьлегенең
Хит-парадны дәвам итәбез. Чиратта такси җыры белән Арсланы. Арсланыга иҗат итү өчен илһам кирәкме? Илһам булмаса нишли? Бу сорауларны аңа да юлладык. Җаваплар экранда. Исәнмесез, хөрмәтле мәйдан дусларым. Илһам дигәндә, илһам бирүче, мине иҗатка әйдәп торган шәхес, ул әлбәттә минем тормыш иптәшем, композитор, аранжировщик, гитарист Наил Муртазин. Ул һәр вакытта иҗатта. Ул мине һәр вакыт яңа идеялар белән, яңа җырлар белән тулыландырып тора. Амин, алда да шулай булсын. Ә без сезне яңа, матур, затлы җырлар белән шатландырып торырбыз. Арсланының җыры белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Ул бу атнада хит-парадта беренче урында. Алай гына да түгел, Арсланы лайыклы хитның гыйнвар айы җиңүчесе. Аның такси дип аталган җыры иң күп тавышлар җыйды. Сезнең фикер бу җырны хит итте. Арсланыны котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Әйдәгез әле сүзне үзенә бирик. Саубуллашып тора алмыйм, бешит хәзер шуны аңлыйм. Солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Дидем Казан урамнарын, басылыр дип яраларым. Төнге такси алга чаба, ерагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Син чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән. Саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Шуның белән лайыклы хит тапшыруы ахырына якынлашты. Бүген без катнашучылар белән илһам турында сөйләштек. Артистның тормышы юлда уза. Шуңа да күпчелек җырчыларны илһам нәкъ менә юлда барганда куып тота. Якын кешеләрнең янда булуы, хезмәттәшләренең матур җырлары да иҗат кешеләренә илһам бирә ала.
Илһам һәр вакыт яныгызда булсын. Шундый теләктә калабыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Лаеклы хит тапшыруын мин Алинә Давыдова алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыйк. Сау булыгыз.